Мин дус алар белән уйныйбыз гел бергә, ләкин бу сүзләремә ышанмас бер көндә. Шаян алар кыюда, әйтәләр турысын. кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Акча туплагычы. Димдимыч, син нигә юкка акча сарыф итәсең? Мин сарыф итмим, туплыйм. Акча туплагыч бит бу. О, менә тагын 2 сум. Нишләптер миңа аның танавы ошамый? Шикле будыңыз. Син ышанасыңмы акчалар югалмасына? Ышанам, монда эләккән әйберне кире алып булмый инде. Бер тиенен дә бирми. Сарран! Нәрсә? Сиңа симка акча туплагычлары турында сөйләмәдеме ни? Туплагыч дуңгызларны кешеләр вак акчалар җыю өчен уйлап чыгарган. Эре акчалар өчен сейфлар кулланалар. Сейф ул серле йозак белән бикләнүче металл сандык. Андый сандыкны бер нәрсә белән дә ваталмыйсың. Банкларда урнашкан иң зур сейфларда кешеләр үз акчаларын, кыйммәтле әйберләрен саклый. Анда хәтта аерым бүлмә сейфлар да бар. Аларны туплагыч дип тә әйтеп булмый. Ул галәмәт зур акча туплагычлары. Син акчаны нәрсәгә дип җыясың? Роликларга. Күп җыясы калдым әле. Белмим, туплагычта күпме билгесез. Син ач та кара. Ул ачылмый. Аны ватырга гына мөмкин. Ник вот әйдә? Юк, кызганыч. Аннары кая җыям? Бәлки инде роликка җитәдер дә. Бәлки юктыр. Ярар. Әйдә акчаларны үзем киреп саныйм. Тидиш! Охо! Димдимыч, мондагы байлык! Акчалар төрле була. Тәңкәләр генә түгел. Элегрәк кешеләр кабырчык белән дә, тиен тиресе белән дә, хәтта папугай каурые белән дә исәп-хисап ясаганнар. Металл тәңкәләр уңайлырак әлбәттә. Ләкин кәгазь акчалар тагын да уңайлы. Аның берсе 100, хәтта 1000 тимер акчаны да алыштыра ала. Күбрәк нурлар генә бастырасың да бетте китте. Хәзер бөтенләй акчасыз гына да исәп-хисап ясау юллары бар. Әгәр дә банкта акчаң бар икән, кибеткә барып, банк картасын сатучыга күрсәтәсең дә, кирәк әйбереңне алып китәсең. Аннары синең банк кибет белән исәп-хисапны үзе башкара. Бәк уңайлы. Нәрсә? Саный алырсыңмы? Бер акча. 2 акча. Тукта әле, Нолик. Ничегенде бер акча, 2 акча? Син нәрсә саныйсың? Акчаларны түгел, алардагы саннарны кушарга кирәк. Башта шулай әйтәләр аны. Юк, мин алай шуны белмим әле. Аңладым инде. Чыгайда. Чыгалмыйм. Син акчалардан баскыч ясап кара. Яссым инде. Туплагычны алыштыр әле. Хәзер. Тукта, күмелеп калам. Турай тизрәк. Ай, булай тавындан ашар. Ай, кузгатма туплагычны. Нолик, түз инде бераз. Мин сиңа хәзер җеп төшерәм. Куй җитми. Булмый бу. Кара әле, Димдимыч. Вот туплагычны. Нәрсә? Туплагычны вот дим. Кызганыч. Мине жәлләмисеңме? Сине дә жәллим. Кайсыбыз күбрәк? Димдимыч, син миңа дусмы? Дус. Алайса вот туплагычны. Ярар, Нолик. Әзер бул.
Нолик, сен исенме? Исән. Фух. Рәхмәт, Тимтимыч. Рәхмәт, дустым. Ярар инде. Хәзер инде менә күпме акча барын да шутлый аласың. Шутлап та тормыйм. Былай да күренә инде, роликка җитмәгәне. Чынлапмы? Кызганыч. Аның каравы, синең хәзер яңа туплагыч алырга акчаң бар. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр